Эфирда Саба Дулкыннары телевидениесі. Хәерле кеш, исәнмесез. Атна информацион программасының 2019 елдағы соңгы чыгарылышын башлыйбыз. Бүген урын алачак хәбәрләр хакында кыскача. Мәртәнлеләргә иң зур бүләк яңа авыл клубы. Бу атнада ул ишекләрен ачты. Иске ел китә, яңасы килә. Бәйрәмнең төп атрибуты чын чыршыны кайдан алырга? Авыл җирлекләрендә район үзәге байлар сабасында кыш бабайлар парады, чыршы ачу тантаналары үтте. Грандиоз тамашалар безнең күзәтүләрдә. Ел азагында без узып баручы елга нәтиҗә ясыйбыз, алдагысына планнар корабыз, хыялланабыз. 25 декабрь көнне Мәртин авылы халкының да бер хыялы чынга ашты. Ниһаять, күптән көткән авыл клубы кулланылышка тапшырылды. Тантаналы ачылышта Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов, урындагы җитәкчеләр, авыл халкы һәм безнең хәбәрчеләр катнашты. Тантана мәчетнең имамы Рөстәм Ганиев дугасы белән башланып китте. Яңа бинада тирән мәгънәле тәрбияви чаралар үткәрелсен, ул халыкка хезмәт итсен дип изге теләк теләнде. Алхамдулиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Мәдәният учагына үтү елын бүлеп торган ал тасмалар киселде. Авыл халкы эшкә үтте. Яңа клуб 50 урынга исәпләнгән. Биредә халык өчен барлык уңайлыклар булдырылган. Шулай ук уңайлы мөхит программасы да күздә тотып эшләнгән. Аллаһка шөкер, сезнең белән бергә без бу бинаны ачабыз. Һәм инде бинаның игелеге була күрсен. Ул сездән тора. Бердәм күңел ачсагыз, берегезне-берегез игътибар итсәгез, дөньяда бер тапкыр яшибез. Шуның өчен инде нинди хыялларыбыз бар, бу тормышка ашып тора менә. Ул инде менә мин эшли башлаган вакытта Мәртәнгә юл кирәк диләр. Ну, нидә килде вакытта очрашу. Шул вакытта сауларны инде Мәртәннән әйтәләр, Мәртәндәге кешеләр безгә юл кирәк. Әле безнең авылларга да ул юллар юк. Юлда булды. Менә Худайга нитеп безнең якташ җегетләребез кайтып мәчеттә булды. Инде менә мәдәният булды. Район буенча бөтен авылларыбызда шундый уңайлыклар бара. Без шәһәргә караганда яхшырак яшибез. Олы йортны шәһәрдә сыерчык ясы кебегендә торалар инде мискеннәр. Безнең авыл иркен, юллар, Аллаһка шөкер. Иртә белән торабыз, җылы шулай бит. Шәһәрдә дә җылы, бездә дә җылы. Кранны ачабыз, су бар. Туалетлар һәр өйдә. Балалар бакчасы, пожалуйста. Автобуслар балаларыбызны йотып тора. Казанда баланы хәтләп пара кирәк мәктәпкә инде. Менә нинди хыял бар, бөтенесе тормышка ашкан. Эш урыннары эшләгән кешегә эштән күп нәрсә юк. Районымызга миннән артык кеше килеп эшләп йөри. Так что хезмәтне яратырга кирәк. Беренчедән гаиләне яратырга кирәк. Һәм инде менә булганына шөкер дип яшәргә ясын. Район башлыгы балалар өчен спорт белән шөгыльләнү, бергәләп уйнау мәйданчыгы төзеп кую планы белән дә уртаклашты. Һәм клуб мөдире Илмир Билаловка өстәл теннисы җиһазына сертификат тапшырды. Бу вакыйганың шаһиты булган мәртинлеләрнең шатлыгы эшләренә сыймый. Ул безнең барлык авыл халкы өчен бик шатлыклы. Әйбер инде минем үз гомеремдә менә авылда икенче клуб ачылуы. Без мала чакта 66 елда ачылган клуб. Ялгышмасам, бәлки 67-дә әз генә хәтерләйм инде. Менә монысы икенчесе инде. Авыл шундый таралып беткән килештән шундый дәрәҗәгә җитеп хәзер менә мәчет җитеште авылда. Бүген көндә клуб ачыла. Авыл халкы тартыла менә Собада яшәсәләр дә, монда инде авылда бик күп кеше яшәми. Бүтән бәйрәмнәр, бүтән истәле даталар шунда җыелышып, клубта яңа еллар каршылап, бүтән бәйрәмнәрне уздырып, сабантуйлар уздырып йөрибез менә. Зиратка җыелышып, бүтән ел саен 2 тапкыр өмәләр ясыйбыз. Менә күз алдыгызда мәчетне шушы авыл кеше белән бергә дөрес Галиевлар ярдәм белән, алардан башка булмый инде ул. Төзеп чыктык. Бу көндә шушылай итеп, шушы битеп барам дигән авылның шундый мәчетле булуы, клуб булуы безнең авыл халкы өчен һәм бүтән еракта яшәүчеләр өчен бик күңелле бер, без бик шат. Бары тик 50-гә якын халык яшәгән кичкенә Мәртин авылына бу матур бина чын мәгънәсендә бүләк. Мәртин авылында клуб бинасы әлбәттә бар иде, әмма ләкин ул 60-нчы елларда төзелгән бина үзенең сорыкларын үткән һәм дә бүгенге көнгә
talablarga da javob bermaydi. Yani rayonimizning yetakchilarining tirishchiligi bilan ham shulay yo'q. Shu avldan chiqqan sponsorlarning yordami bilan shu bino tuzildi. Ham endi bugun shu tantanaga qarshi yildik. Albatta bu ishorani hamda bu bayramni avul xalqi ko'pdan kutdi. Ham mana shu yangi 2020-yilga bu Martin avul xalqina zo'r bo'lak bo'lib turadi. Rayonimiz hamda respublikamizning yetakchilari tomonidan. Madaniyat uşağın aşı bizge tuğan avuldan şitte ömür kişirüşçilerge de zor suyunish de Kukmara rayonu Boylangar avulundan kelgen Xatmulla Vaqqazov. Biristan da avul motorlarına o'sa zo'raya mana bu ko'pdan tug'ilgan bizning Alloh yurtida ishlanib bitgan edi. Bek zo'r, bek motor, bek ko'rkam. Hozirna shu sholarda mana klub bugunlar topshirilar. Bek motor madaniyat yurti. Biristan da bu bütün yerlarni shuna kiratirgangina shu shunday voqea hali ko'p avullarda bu yo'q, lekin mana prezident programmasi, mana bu milliy proyektlar negizida ishlangan bu madaniyat yurti belgili bizim Tataristonda ilk Şeşegada avullarda bu proyekt işlene mana bizim Yahya Mertin avuluna şiraj etdi. Mertin avulunda klub buluna bir kichkina biz bilgisizde yok. Bek motor ko'rinish, chunki bu kelajak buni milliy ruhda o'stirga, ularning ijodiy san'at ustaligini o'stirida, avulni yoshlarni berkituvda, shunday avulga tortib turdi, avulni ishga oshiruvda, avulni tanituvda uning roli zo'r bo'lacak. Qo'ynar qiymoq pishdi, shay qo'ynadi, motor jirlar yong'iradi. Bu ken xalq için shin ma'nosida bayramga evrildi. Полковник Крэшче күп спорт түрләре яратучы якташыбыз Алан Елга авылында туып үскән Наил Хамидуллинның безнең арадан китүенә 9 ел. Укучылары, яшьтәшләре, хезмәттәшләре, көрәшчеләр һәм райондашлар аның исемен мәңгеләштереп турнир үткәрүне традициягә кертте. 9нчы мәртәбә оештырылучы Ачык Республика шәхси беренчелек бил алышу ярышларыннан без әзерләгән хәбәр. Саба спорт комплексында бүген көрәш туйы дисәң дә була. Наил Хамидуллин истәлегенә багышланган 2002-2004 елга яшь үсмерләр арасында Ачык Республика шәхси турнирына бик мөхтәрәм кунаклар, көрәшнең чын осталары һәм бил алышучы яшьләр җыелган. Наил Хоснулла улының исеме көрәшчеләр арасында иң якты хатирәләр, иң җылы сүзләр белән искә алына. 2010 елга кадәр 10 ел дәвамында ул Татарстан Республикасы Татар-Башкорт Милли спорт көрәше федерациясе башкарма директоры вазифасын лаеклы алып бара. Милләтебезнең аерылгысыз өлеше булган татар көрәшен үстерүгә Наил әфәнде намус эше итеп карый. Бүгенге көндә бу эшне Раул Хайруллин дәвам итә. Турнирга ул да кайткан иде. Nail abi yaşlayan çırda onun üstesi kütərilisi çağıldı. Körəş kübrək rayonlarga barıb jetdi. O vaxtda köpkünə rayonlarga gayırlarla şu manikinlər, süsiyellərlə şu körəşni gümən Rusiya küləmində dəgin taratu bir güç olğan idi. Şuna görə Nail abinin bunda xidməti bir küp oldu. Orunu cənnətdə bulsun indi. Көрәш тантаналы шартларда ачылды. Республиканың 13 районыннан килгән яшь спортчыларны иң элек район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов сәламләде. Ерак араларны якын итеп кайткан мөхтәрәм кунакларга ул район башлыгы Рәис Миннеханов исеменнән рәхмәтләрен әйтте. Егетләргә уңышлар, җиңүләр теләде. Рәсәйдә һәм Татарстанда баһадир яшь буын көрәшчеләр үстерү федерация алдында торган төп бурычлар. Турнир кунагы Мари-Эл Республикасының Билбау көрәше һәм көрәш федерациясе рәисе Наил Галәветдинов бу хакта үз чыгышында ассызыклап әйтте. Көрәш безнең үсәр булып, Наил абыйның һәр вакытта да без яхшы яктан иң көрәшкә зур роль үтәгән шәхес буларак исемдә булабыз. Саба районы көрәшче остазлары белән хаклы рәвештә горурлана ала. Аларның уңышлары укучыларының төрле дәрәҗәдәге турнирларда катнашулары һәм җиңүләре. Бүген менә шундый тренерлар бүләкләнде. Инсаф Фәйзрахманов белән Ленар Бектимеровка Татарстан Республикасы Көрәш федерациясе президиумы исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды. Көрәш турнирының хөрмәтле кунаклары сафында Наил Хамидуллинның бер туганнары да урын алды. Раил Хамидуллин бу тантанага аеруча да сөенә. Беренчедән аның туганын онытмыйлар, икенчедән көрәшче яңа буын үсә. Быел 9нчы мәртәбә шушындый бик зур турнир уздырыла. Быел инде
Tağında көп 180 kişi kelgan bu yıl. Yeşler üseler, görüp üseler. Biz özümüz тоже avuldan çıkan malaylar 8 bala bu üstek abimiz şu 61 yaşında vefat oldu indi. Şu yıldan başlap indi yıl sayın şimdi Sabah rayonunda Sabah okulularına barsına bir zor rahmetli metesi kileyindi. Bil oluşуга килсәк, ул 2 келәмдә барды. 2002-2004 елгылар һәм аннан да кечерәкләр барысы 180ләп көрәшче үз үлчәү авырлыгында көч сынады. Аларның алымнарын мәртәбәле хөкемдарлар бәяләде. Күкбара районыннан тренер Нуретдин Зиятинов бу турнирга ел сайын команда әзерләп алып килә. Наил Хамидуллин белән аны күп еллык дуслык та бәйли. Nail abi күптәннән беләм мин. Үземдәге спорт ustaсы Nail abi федерациядә эшләгәндә бик күп еллар бергә, бик күп ярышларны уздырдык. Аны бик хөрмәтле кеше иде. Шуңа күрә без аның шушы турнирны ел сайын яратып киләбез. Менә бу елдагы 20гә якын бала белән килдек. Инсаф Кәримуллин Күкмара районын яклап килгән көрәшче. Быел Россия чемпионы исеменә лаек булган. Көрәш белән 6нчы елның гына шөгыльләнүенә карамастан, менә шундый зур җиңүләргә дә ирешә башлаган. Бүген дә уңыш елмайды үзенә. 75 килограмм үлчәү авырлыгында беренче урынны алды. Мин бу ярышка инде 3нче тапкыр киләм. 2 яраттан мин монда ута алмадым. Менә бу елны утам дип беренче урынны артына килдем. Җиңүчеләрне барласак, барлык үлчәүдә дә Саба егетләрен күреп сөендек. Шулай итеп, пьедесталның югары баскычларына 10 көрәшчебез күтәрелде. Батырларга истәлек медальләре, акчалата премияләр тапшырылды. Шыршы кисмә, түлә бетергә акчаң җитмәс. Яңа ел бәйрәме алдыннан өендә урман гүзәлен булдырырга теләүчеләр белеп торырга тиеш. Ылыслы агачларны кисү закон нигезендә тыелган. Аңа буйсынмаучылар штрафка тартыла. Байлар сабасында чын шыршыны кайдан сатып алырга? Бу сорауга җавап алдагы сюжетта. Яңа ел бәйрәменең төп атрибуты яшел шыршы һәркемнең диярлек үй түрендә балкый. Табигатькә сакчыл караш, уңайлылык ягыннан хәзер күпләр ясалма шыршы куйса да, югары зауык яратучылар чынына өстенлек бирә. Тик соңгысын булдыруы хәзер эзләнергә мәҗбүр итә. Аны махсус пунктлардан гына алырга мөмкин. Байлар сабасында ул Үзәк мәчет каршындагы махсус машина кую парковкасында урнашкан. Без көндә менә шулай шыршылап чыгып сатырга тырышабыз, аяклар куеп, мотор итеп халыкка товарны биттеләр, шул ансы да кирәк. Ничә шыршы агач алып киләсез? Шыршыгында 15 алып чыгабыз. Ничәсе сатыла? Халык килә, бер 5-не алгалыйлар. Бәяләр ягыннан ничегрәк? Бәяләре 430дан башлап, узаннагына карап 1200 хәтле. Ни өчен яңа елга шыршы бизиләр? Ел әйләнәсенә ям-яшел торган агачлар элек-электән яшәү символы булып саналган. Район халкы күбрәк 1 метрдан 2 метрга кадәр озынлыктагы шыршыга өстенлек бирә. Сатып алучыларның күбесе яшьләр. Якын тирәдә ылыслы агачларны сата торган 6 пункт эшләп килә. Берсе инде безнең Собада, берсе Соба лесничествосында, берсе үзебезнең лесхозда, бу Мишабашки участковый лесничество була. Якын тирә районнарда безнең бар Күкмарада, Күкмарский лесничествода, бар Шәмәрдәндә, Шәмәрдәннең участогында. И 6нчысы инде безнең ансы Теләчедә, Ленинский участковый лесничество тоже саталар. Урман фондына зыян салу тыелган. Полиция хезмәткәрләре, урманчы, экологлар һәр вакыт уяу. Бәйрәм алдыннан да рейдлар уздырылып тора. Кемнәр законсыз кисәләр, аларга инде каралган ответственность. 1 метрда елка 12 сантиметрлы диаметр була икән. Защитный да инде ул безнең 1880 сумлык штраф була. Аңар өстәмә каралган административная ответственность, ансы безнең 3000 була инде. Свыше 5000дән бара икән, то уже ачыла уголовное эшелне. Браконьерлык очраклары теркәлмәдеме районда? Юк, районда безнең браконьерлык очраклары очрамады. Кешеләр кирип искәннәре юк. Шуңар күрә андый очраклар юк. Яхшы шыршының ботаклары менә шундый тыгыз һәм эластик була. Моның өчен ботакларны бөгеп карарга кирәк. Сына икән, аны сатып алмаска киңәш ителә. Шыршының энәләрен кулыгызда уып карарга да мөмкин. Алардан соң кулда сагыз тәме кала икән, шыршы яңа гына кисеп алынган. Специальный тегестергән ниләр,
Ayırım palatal değil, alan diametrlar şu bir çama bula indi. Alar yeşil tüsterek, motor, pıkta, puşusti, dibeytik, şunday bularga tiyiş. Tege azirek yemsizler anı kıyıla turgan bula indi. Yeşil tüserşalar motor in koyu yeşiller. Шыршыны иге яйса фатырга кертер алдыннан иштәге климатка күндерү зарур. Балконга, ишек алдына яйса подвалга берничә сәгатькә куеп тору мәслихәт. Бу алым температураның кисәк үзгәрүе аркасында агач начараймасын өчен эшләнә. Аннан соң кипмәсен өчен җылыту приборларыннан ераграк урнаштыру мөһим. Урман гүзәле куелган бүлмәне ешрак җилләтергә кирәк. Яңа ел бәйрәме якынлашканын быел беренчеләрдән булып Миша авыл җирлеге халкы сизде. Узган атнада Лесхоз бистәсендә кыш бабайлар парады һәм чыршы ачу тантанасы гөрләде. Җирле халкының шатлыгын уртаклашырга безнең иҗат төркеме дә барды. Тирә-юньдә бәйрәм атмосферасы җимелдәгән утлар, шат елмаюлар. Бу тамаша Лесхоз бистәсендә 2нче ел рәттән уздырыла. Без Лесхоз мәктәбе коллективыннан менә шулай кыш бабайлар парадына чыктык. Бу парад безнең 2нче ел оештырыла инде. Без Санта-Клауслар булып чыктык бу ел. Менә шулай райондашлар, авылдашлар барыгызны да яңа ел белән котлыйбыз. Хәерле, куанычлы, шатлыклы еллар булсын. Яңа еллар белән. Яңа ел белән котлыйбыз. Һәм саулык, сәламәтлек, бәхетлек, шатлык телибез. Бистәнең үзәгенә парад булып селекция ырлыкчылык комплексы, дендрология бакчасы, Наратбуз сарае, мәктәп, балалар бакчасы, картлар һәм инвалидлар йорты, урман, су цехы, агач эшкәртү комплексы, шифахана, авыл җирлеге ягулык салу станциясе коллективлары килә. Иң күзгә ташланып балкып торганы дендрология бакчасы коллективы бизәгән менә бу трактор. Шифахана һәм ягулык салу станциясе хезмәткәрләре быел эт булып киенгән. Яңа ел утлары астында алар да игътибарны үзенә җәлеп итте. Азаистар белән бергә бүген шушы матур бәйрәмгә этләр булып киенеп чыктык. Бик күңелле, рәхмәт оештырган өчен. Бик үзебезнең дә күңелле, караган кешеләргә дә күңелледер дип уйлыйбыз. Яңа еллар белән сезне, барыбызны да. Җирлек башлыгы Азат Гатиятуллин парадта катнашкан барлык оешма предприятие коллективын якынашып килүче яңа ел бәйрәме белән тәбрикләде һәм активлыкларын ассызыклап акчалата бүләк тапшырды. Район үзәгендә узучы парадка килә алмаган өлкәннәр өчен аның җирлектә узуы бигрәк тә сөенечле. Бүген алар бу чараның яхшы кәефле шаһиты. Бәк матур оештырганнар, бәк әйбәт. Рәхмәт оештырган кешегә. Бәк матур оештыралар. Собадагы парадка киләсез? Юк, анда бармыйм. Анда олы инде мин хәзер, йөрмим алай. Мондагысы нәрсәсе белән күңелле сезгә? Менә бит якын чыгам да карыйм бөтенесен. Матур. Яңа ел рухын сизәсезме Сизәбез, инде? сизәбез, әйе. Эшләгән иптәшләремне күрәм монда чыккачтан. Бергә эшләгән, укыганнар белән дә эшләдем. Чыктыгызмы? Үзем генә торам бит мин. Лесхоз халкы һәр бәйрәмгә зур җаваплылык, фантазия белән якын килә. Быел да үзәк урам кардан ясалган сыннар, әкият, мультфильм геройлары белән баетылган. Барысы да матур төсләре яңа ел бәйрәменә хас серлелеге белән үзенә җәлеп итеп тора. Көтеп алынган күмәк бию, әйлән-бәйлән, мавыктыргыч уеннар, дәртле чыгышлар барысы да тамашачы хозурында булды. Мондый чаралар бәйрәмчә позитив бүләк итеп кенә калмый, халыкны чыраштыра, берләштерә, якты хатирәләр калдыра һәм алдагы көнгә ышаныч барлыкка китерә. Бик ясай шушындай чаралар үткәрелә, бик күңелле, бик әйбәт, җитәкчеләргә бик рәхмәт. Шушындай күңелле оештырганга исән сау эшләсеннәр. Парадның аеруча кайсы моменты ошады? Килүләре ошады. Килгәндә кайсы предприятиенең
Матур итеп бөтенесе дә матур. Бөтенесен аерып әйтә алмыйм, бөтенесе дә матур иде. Яңа елда яңа уңышлар, яңа шатлыклар бар кешегә бәхетләр алып килсен. Яңа ел якынлашканын сизәсезме? Сизелә инде. Нәрсә дә сизелә ул сезгә? Менә шушы күңелле ниләрдә Якында гына мич кыймагы, пылау, шашлык пеше, салкында туңучылар кайнар чәй белән җылынды. Бүген бәйрәм шатлыгы эшкә сыймый, ә яңа елны Кыш бабай белән Кар кызын аеруча Данис сыман кечкенә балалар көтә. Яңа ел белән! Яңа 2020 елда Лесхоз бистәсенең һәр йортында бәхет, гармония яшәсен. Яңа ел! Байлар сабасында Кыш бабайлар парады һәм зур чыршыны ачу тантанасы район халкының иң көтеп алган тамашасы. Бәйрәм барышын Саба дулкыннары телевидениесын караучылар 25 декабрь көнне зәңгәр экраннар аша күзәтте. Кабатлау 2020 елның 3 гыйнварында 17 сәгать 30 минутта булачак. Ә бүген грандиоз тамашаның иң күңелле мизгелләренә күз салыйк. Байлар сабасында Кыш бабайлар парады һәм зур чыршыны ачу тантанасы быел 16-нчы тапкыр уздырылды. Елда мөгҗиза күргә ияләнгән тамашачы быел да кызыклы чыгышлар көтте. Барлык оешма, предприятие, коллективы, мәдәният, мәгариф, спорт бүлеге, шифахана гомумән парадта катнашкан кайсын гына алсаң да, барысы да креативлык белән аерылып торды. Кыш бабайлар парадка үзләренең җәнлекләре, әкият геройлары белән җәяүләп тә, ат җигеп тә, авыр техника белән машиналарны иярләп килгән иде. Кыскасы, кем ничек алган, ТССРның 100, Саба районының 90, Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына да зур игътибар бирелде. Бу тамашаны үз күзе белән күргән кеше соклануын яшерә алмый. Өтәлебезенең Кыш бабай белән Кар кызында алып килгән. Ура! Кыш бабайлар парадыннан соң халык үзәк чыршыны ачу тантанасына юнәлде. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов җыелган халыкка яңа ел теләкләрен җиткерде. Тантанада оешма, предприятие, авыл җирлекләре арасында иң яхшы бизәлгән биләмә конкурсына йомгак ясап, аның җиңүчеләрен игълан иттеләр һәм район башлыгы бүләкләр тапшырды. Быел да иң рәтендә Сабагаз идарәсе аграр көллият иде. Үзәк чыршының утлары гөрләп кабынды. Салют атылды. Рәхим ит, яңа ел. Өметләр аклансын, илләр тыныч, сәламәтлек нык, тормышлар мул булсын. Yüreğlerde kişilikle yumuşak senin күңелең, саулыгы булып сиңа кайтсын, калган һәр изгелегең, күңелеңне хакында, әлләмин язмыш микән, милләтеңнең күңел нур, Рәшидә кесилгән. 26 декабрь кичендә Кыш бабайлар парады һәм үзәк чыршыны ачу тантанасы Шәмәрдән бистәсендә гөрләде. Алдагы материалыбыз әлеге бәйрәмнән әзерләнде. Шәмәрдәнлеләр күмәк бәйрәм итүне иң яратучы һәм иң оста булдыручы халык. Иң элек шушы җирлектә эшләүче унлап оешма, предприятие, хезмәт коллективлары үзәк урамнан парад белән килә. Араларында Кыш бабай белән Кар кызы 2020 ел хуҗасы күсе һәм башка төрле җәнлек киеменнән атлаучылар да шактый. Әкият балалар бакчасы коллективыннан Зөлфия Гатауллина киләсе елның хуҗасы киеменнән. Biz шушындай матур көнне җыелышып, төрле персонажларга киенеп, Шәмәрдән халкын яңа ел белән котларга килдек. Шундый барыбыз да шат күңелле һәм бик рәхмәтле шундый мөмкинчелек булганга, барыбызга сөенеп, матур иттереп, шулай җыелышып, үзебезне күрсәтергә һәм кешеләрне күрергә без шулай килдек. Яңа ел белән 200 кешелек Татмитагр коллективыннан парадка 50ләп хезмәткәр чыккан. Алар да матур костюмнары яхшы чыгышы белән аерылып торды. Кыш бабай белән Кар кызлары бәйрәм котлавын җиткерде. Хочется поздравить всех с наступающим Новым годом, всех жителей Шемардана. Значит, пожелать всем доброго здоровья, счастья, успехов трудовых, здоровья всем близким, родным, значит, ну и новых достижений в жизни. С Новым годом! Барыгызны яңа еллар белән, бөтен кешегә саулык, сәламәтлек, тазалык, уңышлар, яңа еллар белән.
Сәхнә янында хезмәт коллективларын мәдәният хезмәткәрләре каршы ала. Шыршы тирәли әйлән-бәйлән уйнау, яңа ел җырлары балаларның шат авазы бәйрәм рухын тагын да арттыра. Ак бураннар дусларым, сезгә кабат килдек без. Бик күп юллар үттек без. Кар боз патшалыгын хәтерләткән чыршының икенче ягында аерым дөнья. Теләге булган һәркем рәхәтләнеп боздан ясалган тауда шуа, аның биредә ниндие генә юк. Я очень хочу поздравить всех людей с Новым годом, и чтобы все желания сбывались у вас всегда, чтобы все какие-то плохие проблемы, они остались в этом году, а все хорошее вы забрали в следующий год. Ишкә кадәр санага чыршы утлары кабынды, шәмәрдәнлеләр күңел ача. Һәркем мондагы матурлыкка таң калып, барысы белән дә якыннан танышып йөри. Күптән күрешмәгән дус ишләр дә биредә очрашып, бер-берсен якынашып килүче бәйрәм белән котлый. Балалар да Кыш бабайга дип иң матур шигырен өйрәнеп килгән. Мы все на елочку любуемся сегодня. Она нам дарит нежный аромат. И самый лучший праздник новогодний приходит вместе с ней детский сад. Шәмәрдәнлеләрне сәхнәдән район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, җирлек башлыгы Айдар Гәрәев котлады. Ел дәвамында спорт һәм башка өлкәләрдә уңышка ирешкән кешеләр тәбрикләнеп, грамота һәм бүләкләр тапшырылды. Без барыбыз да җыелдык бүгін шундый зур тантанага, ел ачуга, инде белеп торабыз, яңа еллар безнең килеп җитә. Шуңа күрә сезнең барыгызны да якынлашып килүче яңа ел белән. Тантанада бәйрәм алдыннан үз биләмәсен матур итеп бизәгән оешма предприятиеләр дә игътибар үзәгендә булды. Иң билгеләннәр буенча инде безнең елдан ел инде безнең хлебоприемный предприятиебез инде шул ук бюджет организацияләр арасында бик актив катнаша торган безнең МБУ яшьлек инде һәм инде әйткәнчә безнең бюджет организацияләрен алганда инде лицей, садик та безнең тырышып ясадылар һәм инде бөтенесенә булганча мәйтәм тырышкан булдылар. Ләкин үзебез әйткәнчә ин аермача инде безнең хлебоприемный предприятие. Монда инде безне тәбрикләүгә керә инде тагын хуҗалыклар арасында 4-нче чакырдык без. Икесенең былтыр икесе участвовать иткәннәр районный конкурста да һәм менә быел да алар участвовать һәм тарттылар үзләре таң ике кешенең үз күршеләрен. Фамилияларын беләсезме, атлыгыз? Но бөтенесен икесе Сергеевлар, но ләкин туганнар түгел, но Сергеевлар. Берсе Курбанов, берсе Рахимҗановлар инде семьялары. Ел арты ел алышынып, төрле реформа үзгәртеп корулар булса да, рухи кыйммәтләр үзгәрешсез кала. Халык өчен иң мөһиме саулык, илнең тыныч булуы. Һәркем күңеле түрендә шушы теләкне йөртә. Яңа елдан да шуны өмет итә. 19 ел үтеп бара. Бер яктан яхшы да булды, бер яктан бик җиңел дә булмады. Но әйтәсе килә 20нчы еллар хәсрәтләр китермәсен, еллар тыныч булсын, матур булсын, природный катаклизмлар булып тормасын мәйтәм. Тормышыбызда һәм семьяларыбызда тынычлык булсын, бәхетле булыйк. Шуның өчен бөтенебезне тәбриклим һәм үземгә шуны ук телим. Шәмәрдәнеләр менә шулай борчу проблемаларны куып таратып, яхшы кәеф белән ял итте. Яңа елда тормышлар яңа, күңелле сәхифәләргә тагын да байрак булыр дип ышанабыз. Сездән башка ниләр генә күрмәде башкайлар. Ахта түгел, адаштым давылында, чихон күседә кияүдә шәмәрдән авылында. Хөрмәтле телевизор караучылар, игътибарыгызга Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миннехановның яңа ел бәйрәме уңайыннан урын алган мөрәҗәгатен ирештерәбез. Кадерле Татарстанлылар, сезне якынашып килүче яңа ел белән чын йөрәктән тәбрик итәм. 2019 ел гомумән алганда республикабыз өчен бәрәкәтле ел булды. Җитештерүдә һәм инвестицияләр кертүдә яңа юнәлешләр табу, уңайлы яшәү тирәлеге булдыру, заманча торак, мәгариф һәм фән, мәдәният һәм спорт учрежденияләре төзү, булар барысы да уртак тырыш хезмәтебезнең матур нәтиҗәсе. Эшче һөнәрләре буенча ил күләм чемпионатта Татарстанның җиңү яулавы һәм башкалабызда World Skills Казан 2019 һөнәри осталык буенча 45нче дөнья чемпионатының тиешле югары дәрәҗәдә уздырылуы республика яшәешенең эшлекле ритмга корылганлыгын ачык күрсәтте.
Автомобильләр төзү тармагында әйдә баручы КАМАЗ предприятиесенең күптән түгел билгеләп үтелгән ярты гасырлык юбилеенда Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович Путин заводның һәм тулаем республикабызның үсешенә югары бәя бирде. Безнең казанышларның ныклы нигезен шулай ук җәмгыять һәм дәүләт арасында үзара файдалы хезмәттәшлек, граждан җәмгыяте институтларын үстерү, тирәнтен уйланылган милли сәясәтне эзлекле рәвештә гамәлгә ашыру, традицион дини берләшмәләр белән нәтиҗәле эшләү тәшкил итте. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан илдә игълан ителгән Хәтер һәм дан елында барыбыз өчен дә изге бу бәйрәмгә әзерлектә һәм аны уздыруда татарстанлылар актив катнашыр дип ышанам. Туган республикабыз узган шанлы юлның иң әһәмиятле вакыйгалары, ватандашларыбызның аны төзүгә һәм үстерүгә керткән өлеше, Татарстан АССРның 100 еллыгын бәйрәм иткәндә игътибар үзәгендә булачак. Республиканың муниципаль берәмлекләре вәкиллекле органнарына депутатлар һәм Татарстан Республикасы президентын сайлау киләсе елның мөһим иҗтимагый, сәяси вакыйгасы булачак. Кадерле дуслар, шушы алгарыш юлыннан тайпылмыйча, ныклы адымнар белән киләчәккә атлавыбызны, яңа елда һәр эшебезнең уңышлы булуын телим. 2020 ел сезгә, гаиләләрегезгә, якыннарыгызга чиксез бәхет, сөенечләр, игелек, иминлек, муллык, сәламәтлек алып килсен. Яңа ел мөбарәк булсын диелә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов мөрәҗәгатендә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атна информацион программасының быелга соңгы чыгарылышы иде. Шатлыгы, киенеше, югалту табышлары белән 2019 елны озатабыз. 2020 елда һәркем теләгән максатына ирешеп, хыялы чынга ашсын. Реклама чыгарылышыннан соң игътибарыгызга Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миңнехановның бәйрәм котлавын тәкъдим итәрбез. Ә мин исә сезнең белән җырлы бүләк тапшыруында очрашырмын.